Июль җәйнең иң кызу чоры. Игенчелек белән беррәттән терлекчелек тармагында да кылны кырыкка ярышчак. Фермаларда тулы куәткә ремонт эшләре бара. Басуларда мал азыгы хәзерләнә. Җәйләүләрдә мул сөт җитештерелә. Район терлекчеләре җәйге көтүлек чорын минималь чыгымнар һәм арзан азык исәбенә мул сөт алу өчен мөмкин кадәр файдаланырга тырышалар. Болыннарда печәннең калын, мул булуы күп хуҗалыкларга иң югары савымга ирешергә һәм яхшы күрсәткечләргә ирешергә ярдәм итә. Авыл хуҗалыгы идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, Урожай токымчылык заводы җәмгыяте уңганнары сөт җитештерүдә район чемпионнары. Алар һәр сыердан 26,6 кг сөт савып алалар. Шулай ук Дамир Хасанов, Илшат Шайхуддинов крестьян фермер хуҗалыклары Маяк Илеш кооперативларында һәр сыердан уртача көнлек савым югары. Кызганычка каршы, кайбер хуҗалыкларда сөт саву күрсәткечләрен канәгатьләнерлек дип әйтеп булмый. Үзәк МТС предприятиесенең Илеш филиалында, Илеш МТС агыйдел җәмгыятьләрендә уртача районныкыннан түбәнрәк һәм бер сыерга нибары 7 кг. Шушы көннәрдә агыйдел җәмгыятенең Сүлте авылындагы җәйге лагерына юл тоттык. Лагерь ямьле табигать кочагында, тау башында урнашкан. Савымчылар йөгерә-йөгерә кичке савымга әзерләнә иде. Капчыклап, көлешә-көлешә улакларга он салалар. Утарларда тыныч кына көтүдән кайткан 344 баш савым сыеры сау вакытын көтә. Эш җәмгыятенең идарә итүчесе Ревил Мөхәммәтовның ныклы контроле астында бара. Биредә 8 савымчы эшли. Уңган савымчылар Рәмилә Мөхәммәтова, Илфира Нафикова, Гүзәл Усманова, Гүзәлия Баязитова, Ләлә Исламова, Ирина Баязитова, Тахир Галимов, Александра Куценко үз эшләрен яратып, җиренә җиткереп башкара. Саву аппаратларының сөт үткәргечләренең төзеклеген, чисталыгын сыер саву җиһазлары операторы Рәфис Миннемөхәммәтов даими тикшереп тора. Лагердагы барлык исәп эшен учетчы Рима Хафизова төгәл итеп алып бара. Маллар 2 көтүгә бүленеп, терлекчеләр Фаяз Усманов, Алик Кучимов, Рәмил Гаптракипов, Марат Усманов, Салават Гыйльманов, Айдар Латыпов электр көтүчесен хезмәтләндерә. Малларны вакытында савымга озата, гомумән мул сөт алуга үзләренең хезмәт өлешен кертә. Малчылыкның киләчәге яшь үрчем. Үткән 6 айда хуҗалыкта 119 баш бузау алынып, бу җәһәттән малларны ясалма орлыкландыру технигы Рәмзил Хабировның хезмәте мактауга лаек. Бузау караучылар Хәлим Усманов, Ирина Яхина да яшь малларга яхшы тәрбия биргәнгә генә уңышка ирешеп булуын аңлап, үз бурычларына җаваплылык белән карый. Шунысы гына күңелне кара. Тырышып, иртә таңнан торып эшләгән савымчыларга һәм терлекчеләргә мул сөт чорында эшкәртүчләрнең сөтне бик түбән хакка алуы нәтиҗәсендә эшләгән өчен хезмәт хакы да түбән булып кала. Аны арттыру мөмкинлеге дә шикләнә. Шуңа карамастан, агыйделләр төшенкелеккә бирелмичә, киләчәккә якты өметләр баглап, көр күңел белән эшләвен дәвам итә. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.